Біреулер үшін бәхет сау сәлемет балаларда болса, икенчеләр үшін ақша, байлық, мал мүлкетте. Үшіншілер үшін бәхет ішілеген хәрем көлеміне бәйләнә. Не қызғаныш жерлігі бізде спиртлы ішімліктер қоланып, руль артына отырушы шоферлар саны кемемей. Ел башынан да инспекторлары шундай 19 шоферны тұтқарлаған. Исерекләр турында күпме генә сөйләмә, оларның саны кемемей. Қызғаныш исерек өчен тормыш матурлыгы спиртлы ішімлекләрдә генә күренә кебек. Алкоголь кулланган кеше төрле маҗараларга юлыга, алдакчыга әйләнә һәм төрле уйдырмалар уйлап чыгарырга да уялмый. Бу егет тә дай инспекторлардан качып котылмакчы булып, инспекторлар күрмәсен дип, машина багажнигына кереп утырган. Тик озак елларда системасында эшләгән Феликс Мәгдәновны алдап буламысың? Руль артындагы егетнең машина салоныннан багажникка качканын күрү кызык та, кызганыч та кебек. 2023 елда җирлегебездә барлыгы 19 кеше руль белән эшеп идарә иткән килеш тоткарланды. Баланың көпчелеге юл транспорт таныклыгына мәхрүм ителде. Каберләрне эшләре сутта. Ел башыннан барлыгы 2 хатын-кыз эшкән килеш рөлдә идарә өчен тоткарланды. Эшеп рөлдә йөргән кешеләр ирүшләрнең көпчелеге җомга һәм шимбә көннәренә туры килә инде. Юл парам, мин җибәрәсеңдер. Копия карабыз. Копия получил. Копия получил. Мен хәзер менә водитель тапсам, мин машина алып китәләмме хәзер? Маршка шетерне. Ана тегендә өйгә генә кайтып киләме? Я кайтмыйм. Водитель алып килә. Кеме йөргә ярамаш. Эшу сазлыгыннан чыгып буламы? Эшкән кеше нигә туктамый? Кабаттан руль артына утыручы нәрсә уйлый? Бу ирдә үзен хаклы дип уйлый менә. Бер генә ярты эшкән идем ди. Руль артына бер шешә түгел, бер рюмка хәмер ишеп тә утырырга ярамый югыйсә. Менә да рюмка кирәк. Накарта. Хоп. Нәрсә белдем. Нәкътә рюмка бе. Өрмәсәң. Юк, сакын мидә өрмәсәң, өрмәсәң. Чигәргә таптыра әле китә. Кеше нигә эшә? Монда эш кеше үзе генә түгел, башкалар да гаепледер бәлкем. Бәйрәм җитсә, кеше табын түренә иң кадерле нәрсә итеп хәмер чыгара. Дай инспекторлар тоткарланган шоферларның бик сирәге генә исерткеч эчемлекләр куллануын инкар итми. Может, еще за то, что покурок. Допустим, 95-тан бері за рулі вообще никогда не пил. Малай туылды, Җирлегебездә сәрхүш шоферлар проблемасы гына түгел, юл кагыйдәләрен үтәргә теләмәгән машина йөртүчеләр, җәяү йөрергә дә өйрәнмәгән җәяүлеләр мәсьәләсе дә бар әле. Җәяүле дигән операция барды. 9 көн буена бу вакытта җәяүлегә җүл бирмәгән 2 водительгә беркетмә тилде һәм кызыл төскә чыкканга пешеход не переход булган аркылы икенче җирдән чыкканга, шулай тротуардан йөргәнгә, җулдан йөргәнгә 10 җәяүлегә беркетмә тилде. Ел башыннан теркәлгән сәрхүш шоферлар саны 19. Бу уйланырлык. Дай инспекторлары тоткарлагач, аларның дару эчтем дигәнен закон сагындагылар инде ишетмәскә дә тырыша. Кеше ышанмаслык сүзне дөрес булса да әйтмә дигән төсле. Мондый сафсата һәм ялган белән алар үзләрен берничек тә аклый алмыйлар. Алар эчтем дигән дарулар даруханәләрдә түгел, әни кызганыч, алкоголле эчемлекләр киштәләрендә сатыла. Минутлык ләззәт гомерлек җан газабына әйләнмәсен иде. Бүгенге тапшыруыбыз сабак булсын. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.